إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال الله في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. غلمنرني يقطن برقلب بزلرنا خلقت كان تربية لغان الله رب بزغا برشا حمد سنة لربس الأغلا ومقتول ربز بوسن شهدت كترامن الله تن بشقا غيبدت قلرغا لايق لزات يقتر الله بار الله بر هم شهدت كترامن محمد ابن عبد الله الله نن خاق إلشسي Туғыры пайғамбәрі һәм шәриф болған құлыдыр. Аллах аңа, аның ғайләсенә, хаманың сәхәбәләренә салават шәрифләрі насип әйләсәйді. Аллах Раббыбыз изге китабында әйтә: «Эй иман китергән бәндәләр, Аллаһтан хақиқи тәқвалық белән ҡурҡығыз һәм бары тик мөсөлман булып ҡына үлегез», диде. Әммә бәғәт, мөхтәрәм жәмәғәт, Аллаһы Тәғәлә изге китабында безгә ғибрәтләнер өчен, біз өзімізге дәрістер алыр үшін ілік ешеген халықларының, қауымнарының қиссаларын кетірі. Хәмінә шул қиссалар арасында Қабил һәм Хабил қиссасы. Хәм қысқаша әйтіп ұзам ұл тарихны, Ибн Кәсир, рахимахуллах, ұл Абдуллах Ибн Мәсуд есімлі сахабадан риуаят қыла, һәм былай ди: Абдуллах Ибн Мәсуд һәм башка сахабалар мондый риуаят китерделәр. Алар әйттеләр: Адам алейхиссәләм балалары туа торгач, ул аларны былай өйрәндерә иде, дип әйтә. Ягъни хатыны, анабыз һавадан һәр вакыт икешәр-икешәр бала туа иде. Малай кыз, малай кыз. Һәм аларны өйрәндергәндә бер корсактан түгел, ә башка корсактан чыккан малайны шул башка корсактан чыккан кыз белән өйләндерә иде, дип әйтә. Һәм шунда ләкин өйләндергәндә Хабил исемле улы Кабил белән бергә туган сеңлесенә өйләнергә теләгәч, Кабил каршы чыга. Һәм ул каршы чыккач, Кабилнең сеңлесе матур иде. Ә Хабилнең бер корсактан булган сеңлесе ул ямсыз иде, диелә. Һәм шунда Кабил шул ямсыз сеңлесенә өйләнергә теләмичә каршы чыга. Әтиләре Адам алейхиссәләмнең сүзен тыңламый, һәм шунда Адам алейхиссәләм бу ызгыш талашны бетерер өчен ул аларга икесенә дә Аллаһ ризалыгы өчен ҡорбан китерергә, изгелек ҡылырға ҡуша. Ә үзе шуннан соң Мәккәгә хаш ҡылырға шығып китә, диелә. Һәм шул ваҡытта изгелек ҡабул булса, ҡабул булған булса, ул ҡорбанлыҡны күктән ут төшөп ала иде, диелә. Һәм инде Кабил үзе ул игенчелек белән шөгыльләнә иде, һәм игенчелек белән шөгыльләнсә дә, ләкин ул ҡорбан итеп үзенең начар һәм буш булған башак бөртөкләрен тау башына куя. Һәм Хабил ул терлекче иде, хайваннар асрый иде, хайваннар көтә иде. Ул ҡорбанлыҡҡа дип иң симез сарығын билгеләп куя һәм аны да тау башына куя. Ләкин Хабил, Кабил абыйсы үз эшеннән изгелегем кабул булса да, кабул булмаса да, мин барыбер бирешмәячәкмен. Ул минем сеңлемә өйләнмәс, дип әйтә. Һәм шуннан соң күктән ут төшә, ут төшкәч Хабилнең сарыгын ут ала. Ә Кабил куйган башакларга ут тими. Һәм шулай итеп Кабилнең ҡорбанлығы кабул булмай, ә Хабилнең ҡорбанлығы кабул була. Шунда Кабил ашуланып, ҡәрҙәше Хабилдән көнләшеп,
мин сине барыбыр үтерешекмін, син барыбыр минем сиңлеме үйленмеешексің деп әйтә. Һәм Кабил бу сүзләрне ишеткәч, дөреслектә Аллаһ тәкъвалы кешеләрдән генә изгелекләрен кабул итә деп әйтә. Һәм аның кыссаның дәвамы ул җәмәгать Мәидә сүрәсендә, Коръәндә бер генә урында искә алынган Мәидә сүрәсендә күрергә була. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ватлу алейхим наба абнай адама билхак" إذ قرب قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين الله әйтә аларга адамның ике баласы турында булган хақ кыйссаны сөйләде. Алар икесе дә курбанлык китерделәр, ләкин берсеннән кабул ителде, ә икенчесеннән кабул булмады. Шунда берсе: "Мин сине барыбер үтерәчәкмен" диде. Һәм икенчесе: "Аллаһ бит бары тик тәкъвалы бәндәләреннән генә кабул итә" дип җавап бирде. Мөхтәрәм җәмәгат, менә бу кыссада безгә гыйбрәтләнер өчен, безгә үзебезгә бер нәтиҗә чыгарыр өчен бик күп хикмәтләр бар. Һәм шул хикмәтләре арасында без белеп торырга тиеш, без мөхтәрәм җәмәгат, кешелек тарихында иң беренче булып башкарылган гынах үтерү гынахасы. Ул шушы үтерүгә кешене хөсетлек шире, көнчелек шире, зависть дип әйтәбез. Менә шул шир китерде мөхтәрәм җәмәгат. Һәм бу ахыр шиктә менә шушы көнчелеге, әйме, кешене бу дөньяда да, ахирәттә дә бәхетсезлеккә чыгарды. Һәм ике туганның арасында кан кыйышка берсе икенчесен үтерүгә китерде. Һәм Аллаһ илчесе безгә гомумән кан кую турында, убийство турында. Былай дип әйтә, кыяматтә ди, иң беренче ширатта кан куюш мәсьәләләре исәпләнәчәк дип әйтә. Ягъни, кем кемне үтерде, ни өчен үтерде, кайда үтерде, ә үтерелгән кешесе кем иде икәнлеген Аллаһ Тәгалә хисап тотачак. Һәм кем шул вакытта залим үтерүче булса, ул җәмәгать җәһәннәмдә газапланачак. Һәм икенче бер хадис, мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ илчесе әйтә: "Зулымлык белән үтерү гынахасының бер өлеше ул ди теге Адам атабызның теге улына бара" дип әйтә. Чөнки беренче итеп нәкъ менә шул кеше үтерде диелә. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, менә кеше башкарган гынаха, нинди генә гынаха булмасын, зур гынахмы ул, үтерү, урлашу, зина кылу кебек гынахлар, яки кечкенә гынах булсынмы җәмәгать, әгәр дә ул башкаларга үрнәк булып тора икән, димәк, ул шушы гынахны күрсәткән кеше, аның җазасы, аның гынахасы үрнәк күрсәтүчегә дә барачак. Без бит, мөхтәрәм җәмәгать, ул хакта башкаларга без яхшы үрнәкме? Яки нашар үрнәкме икәнлеге хакында без бик еш онытабыз. Без бу турыда уйланмыйбыз. Әмма ләкин безнең бүгенге дөньябыз ул шушындый үтә күренмәлегә әйләнде ки, то есть сегодня у нас мир стал настолько прозрачным, кешенең социаль шелтәрләрдә, соцсетиларда булган аккаунтлары, булган битләре бөтенесе кешенең нинди тормыш белән яшәгәнлеген күрсәтә. Һәм менә шул вакытта, шул соцсетилар булсынмы, башка төрле әйберләр булсынмы, кеше нәрсәдә булса күрсәтә икән, ул уйлансын. Ә мин кешеләргә яхшы үрнәк күрсәттемме яки юкмы? Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, галимнәр әйттеләр, яшерен рәвештә кылынган гынахның зурлыгы ул ди ачык рәвештә, кешегә иглан итеп кылынган гынахка җитми дип әйтә. Ашык рәвештә кешеләргә күрсәтеп башкарылган гынахның дәрәҗәсе бермә-бер зуррак. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә: "Кемди исламда яхшы үрнәк күрсәтсә, аның үзенең әҗере булачак" дип әйтә. Шул яхшы изгелеге өчен һәм шул үрнәккә ияргән кешеләрнең дә әҗерләре булыр дип әйтә. Ә кем исламда начар үрнәк, начар юл күрсәтсә ди, аңа ди шул эшенең гынахасы һәм шул начар үрнәккә, начар мисалга ияреп барган кешеләрнең гынахлары да
аңа барыр дип әйтелә. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгат, Аллаһы Тәгалә безне башкаларга бузыклык өйрәтүдән, гынах кылуга үрнәк булудан сакласын. Һәм шулай ук мөхтәрәм җәмәгат, Аллаһы Тәгалә Коръәндә бу киссада Хабилнең сүзләрен китерә. Хабил әйтте ки, Аллаһ тәкъвалылардан гына кабул итә дип әйтә. Дине бездә алхамдулиллаһ, һәм ул вагызләрдә дә, дәресләрдә дә тәкъвалык турында бик күп сөйләнелә. Тәкъвалык, ягъни изгелек кылганда, изгелегеңне ихластан, Аллаһ ризалыгы өчен башкаруы шул була тәкъвалык. Ә бүген кеше, мөхтәрәм җәмәгат, ихласлык турында бик зур ихтибар бирми ихласлыкка. Кечкенә генә булса да бер бөртек яхшылык эшләсә, бөтен дөньяга чыгарып, бөтен дөньяга пиар ясый башлый. Янәсе, карагыз миңа, мин шундый яхшы, мин шундый юмарт дип җәмәгать ул хәтта рияга төшергә мөмкин. Рияга төшсә, изгелегенең бер әҗер савабы да калмас. Шулай ук бар шундый кешеләр изгелек кылганда кемгә изгелек күрсәткән булса, гел аңа исенә төшереп тора. Гел сөйләп тора. Хәтерлисеңме? Мин сиңа ярдәм иткән идем. Хәтерлисеңме? Мин сиңа биргән идем. Нишләттең инде, кая куйдың инде? Ә, булай алдың мине, ярар, молодец дип, һәр вакыт үзе турында исенә төшерә җәмәгать. Һәм ул шул сораулары сәбәпле үзенә бәлки тагын да күбрәк рәхмәтләр, шөкерләр телидер бәлки. Әмма ләкин җәмәгать моннан да әшәкерәге кайсы берләре изгелек күрсәтсә, үзен югары куя башлый. Шул кемгә аның яхшылыгы тигән булса, аны мыскыллый башлый, сүзләр әйтә башлый. Булдың инде бер непутевый, садакаларга яши торган. Булдың инде фәлән, булдың инде төгән дигән сүзләр белән ул җәмәгат кемгә яхшылыгы тигән булса, шуны мыскыл итә. Ә Аллаһы Тәгалә безне мондый күренешләрдән катгый кисәтә. Аллаһ Бакара сүрәсендә былай ди: Я айюхәлләзина аману, ла тубтилу садакатикум билманни вал әза. Эй иман китергән бәндәләр ди. Биргән садакаларыгызны үзегезне өстен куеп, кешене рәнҗетеп бирмәгез дип әйтә. Аллаһка һәм кыямәт сәгатенә иман китермичә чыгарган садакаларына рия, показуха кылган кешеләргә ошамагыз дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Ул ди кешеләрнең мисалы андый кешеләр ди өстенә тузан, туфрак яткан шома ташлар кебек булырлар ди. Һәм әгәр дә яңгыр яуып китсә, бу шома таш өстендә берәй-бер дә калмый, яп-ялангач килеш кала дип әйтә. Менә шул кешеләр садакаларының әҗерләренә һич ия булмаслар. Аллаһ имансыз кешеләрне туры юл белән алып бармый дип әйтә. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, тәкъвалы бәндә кылган изгелекләрен мактанып, күрсәтеп, миннәт кылып, яки кешене рәнҗетеп, кешедән көлеп җәмәгать юкка чыгарырга тиеш түгел. Чөнки ахыр чиктә менә шушы таш шып-шыма калды, яңгыр яуып китте дә бөтен туфраклары юкка чыкты. Менә шул рәвешле аның изгелекләре дә юкка чыгарга мөмкиннәр. Шулай ук мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһы Тәгалә безгә Коръәндә иң тәкъвалы булган кеше Аллаһка иң сөйкемле, иң якын һәм урысча әйткәндә инде самый благородный диелә. Кешеләр арасында иң яхшысы, иң сөйкемлесе булыр диелә. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Инна акрамакум индаллаһи атқакум". Дөреслектә сезнең арагызда иң затлы булган кешеләрегез, иң дәрәҗәле булган кешеләрегез ул сезнең арагызда тәкъвалы булганнарыгыз дип әйтә. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ хузурында кемнеңдер крутой гаиләдән чыгуы, кемнеңдер зур хезмәт хакы алуы, кемнеңдер дуслары, якыннары, блаты зур булуына карамый җәмәгать. Аллаһы Тәгалә кешенең йөрәгенә, кешенең гамәлләренә карый. Что он сам из себя представляет? Үзенең эшләреннән, үзенең гамәлләреннән ул бу дөньяда нинди эшләр кылды, нинди изгелекләр кылды? Менә шуңа карый Аллаһ Раббыбыз. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, бер вакытны Аллаһ илчесеннән сорадылар. Сахабәләр, кешеләр арасында иң күркәме, иң затлысы,
иң благородный булғанысы кем ол дегеш, пайғамбарыбыз әйте, араларында иң тәқвалы булғанысы деп әйте. Хәм шунда сахабалар әйттеләр, юқты, біз башқа түрлі затлылық турында сұрайбыз дегеш, шуннан сын пайғамбарыбыз, ә, ол вақытта дей, Юсуф пайғамбар дей, иң затлы кіші дей. То есть у него самое благородное происхождение, Юсуф пайғамбар. Ол дей, өзі пайғамбар болды дей, оның әтесі пайғамбар болды дей, оның бабасы пайғамбар болды дей, хам бабасының отасы да Аллахтың сүйкімлі құлы болды дей. Ибрахим алейхиссалам, Халилулла. Ол дей, Аллахтың иң сүйкімлі құлы болды деп айта. Хам шуннан сахабалар айтады, юқ дей, біз бұл хақта сұрамаймыз, біз башқа түрлі затлылық, яғни бұл дүнияда, арабызда иң затлы кіші кім болыр сұң ол дегеш, иң затлы құлыққа ия болу кім болыр дегеш, пайғамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айта, әсіз де меннен ғарәплердің бұрынғы бабалары, яки халық нинди икәнлеге турында сұрайсыз міне, мен сізге айтам дей, кішілер арасында яшәгәннәр жәһилият вақытында яхшы булсалар деп әйтә. Алар иманга килгәч тә яхшы булып калырлар ди, әгәр дә Аллаһ кушкан әмерләрне аңлап кабул итсәләр деп әйтә пайгамбарыбыз. Һәм шуңа күрә иманга хәтле, исламга хәтле дә яхшы күркәм хылыкка ия булган яхшы кешеләр, әгәр дә иманлы булсалар, Аллаһка иман китерсәләр, алар да жәмәғәт шундый дәрәҗәдә калырлар, әгәр дә дин кушкан әмерләрне аңлап кабул итсәләр. Һәм шуңа мөхтәрәм жәмәғәт, дөреслектә Аллаһ тәкъвалылардан кабул итә дигән сүзе жәмәғәт, тәкъвалык, ягъни Аллаһтан курку, Аллаһтан уялу, Аллаһны ярату һәм аның җәннәтенә өметләнү менә шул эшләр. Кешене иң тәкъвалылар рәтенә кертәләр. Һәм шул эшләрне башкарсаң, синең гамәлләрең кабул булачак. Һәм Аллаһ Раббыбыз синнән риза булачак. Менә шул хакта Хабил үзенең абыйсы Кабилгә исенә төшерде. Тәкъвалы бул дип әйтә. Тәкъвалы булсаң, Аллаһ синең курбаныңны кабул итәчәк. Юкка чыгармый. Аллаһ күрә, Аллаһ ишетә. Бер изгелегең дә читкә калмаячак дип әйтә. Әмма ләкин тәфсир ғалимнәре алар әйттеләр, Кабил ди курбанлыкка үзенең буш, нашар, кыйылган бүртекләрен куйды дип әйтә. Ә Хабил ул ди көтүү арасында, сарыклары арасында иң симезен сайлап, иң яхшысын бирде дип әйтә. Шулай итеп, Кабилне нәрсә харап кылды ди? Кабилне күншілік һәм шулай ук саранлык харап кылды дип әйтә. У сараннанды ди, Аллах ризалыгы өчен изгелек кылырга дип әйтә. Буш башакларын куйды дип әйтә. Әмма ләкин Хабил аның юмартлыгы аны бәхетле кылды ахиретдә. Һәм менә мөхтәрәм җәмәгать ахыр шиктә шушы сараннык һәм көнчелек, хөсетлек ул хәтта Кабилне үтерүгә китерде. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать бу дөньяда башкарылган иң беренче гынах, кеше үтерү, аның башы, аның сәбәбе ул җәмәгать нәкъ менә көнләшү иде. Кешенең малына, кешенең инде бәхетенә кызыгу иде. Уважаемые братья, первый грех, который был совершен, это был грех убийства. И причиной этому послужила человеческая зависть. Именно зависть одурманивает человека. Именно зависть приводит его к несчастью в этом мире. Его спокойная жизнь, она перестает быть спокойной. У него все, начинаются переживания, начинаются неврозы. У его день сменяется ночью. И что хуже всего, это приводит к несчастью и в мире вечном. И посланник Аллаха, саллиллаху алейхи вассалям, предостерегал нас и говорил, зависть поедает награду за благие дела так, как поедает огонь дрова. И в итоге от всего этого остается лишь один прах. Но если задуматься, зачем завидовать, в чем, какой в этом смысл, что для тебя, конкретно для твоей жизни, это изменит и какая будет от этого польза. Наоборот, зависть привносит в жизнь человека только лишь одни проблемы. Он теряет спокойствие. Все его мысли начинают думать только лишь о том,
что у кого-то там что-то есть, у кого-то там это, да, и он начинает сгорать внутри. А ведь посланник Аллаха, саллиллаху алейхи вассалям, призывал нас смотреть на тех, кто ниже нас, а не на тех, кто выше нас. Имеется в виду достаток человека, материальный достаток. Не смотреть на тех, кто круче тебя, богаче тебя, у кого больше достаток, но смотреть на тех, у которых нет того, что есть у тебя. И это будет той причиной, что ты будешь ценить те блага, которыми тебя одарил Всевышний Аллах. А благодарить Всевышнего Аллаха мы очень часто забываем. Мы практически об этом даже и не думаем, к сожалению. И когда видим какого-либо человека, который рассекает на крутом автомобиле по городу, мы начинаем завидовать, думать, ох, он такой, он сякой. А мы же не знаем, что у него на душе. Быть может, в этот самый момент он, этот человек, который ездил на крутом автомобиле, он решает, каким образом свести счеты с жизнью. Куда бы въехать, куда бы убиться, да? Именно из-за того, тех проблем, которые навалились на него. Или же, когда мы видим какую-нибудь счастливую картинку из семейной жизни, жена, муж, оба красивые, любят друг друга, а посмотрите, какие у них дети там и так далее, да? Мы же не видим, что за этим происходит. Мы, возможно, не видим то, как она его оскорбляет, как она его унижает, как она не считает его за мужчину. Или же, как он, там, не найдя никаких аргументов, применяет только лишь физическую силу и начинает мутузить свою жену на любые слова, на любую какую-то критику, хоть и конструктивную, начинает применять свои слова, свою силу. Мы этого ничего не видим. Мы видим только лишь снаружи эту красивую картинку, и в итоге мы завидуем тому, чего по сути нет. Это только лишь там так кажется. Или же иногда люди завидуют, допустим, тому, у кого есть дети. Вот у меня нету, да, вот у них дети там и так далее. А ведь мы не знаем. Быть может, ему предопределено прожить так, что он будет страдать от своих детей. Дети не дадут ему покоя. Они постоянно ему будут доставлять проблемы. И все его мысли будут именно о том, да, как бы отдохнуть, как бы избавиться и так далее. Аллах сахласан. И поэтому, уважаемые братья, человек, когда все на это смотрит, он смотрит как будто на витрину. И вся наша жизнь, если посмотреть, она по сути похожа на тот самый Инстаграм. Тот самый Инстаграм, те же самые сторис, как все хорошо, как у всех там все блестит там и так далее. А об другом мы не задумываемся. И об этом нам сообщил Всевышний Аллах, субханаху ва тааля. В суре Хадид, в 20 аяте, Аллах, субханаху ва тааля, сообщает нам, о том, что люди будут соревноваться между собой, друг с другом, да, чтобы как можно больше набрать себе, как можно больше себя хорошо показать, понты те же самые, чтобы больше попонтоваться перед другими. Об этом Аллах субхана ва тааля говорит о сущности людей. «И'ляму аннама л-хаяту д-дунья ла'ибу ва лаху, ва зинату ва тафахур байнакум, ва такатурум фил амвали валь-ауляд». Аллах говорит, знаете, что мирская жизнь, та самая жизнь, которую вы проживаете, это всего лишь игра и потеха, украшение и похвала между вами, а также стремление обрести побольше богатства и детей. То есть Аллах описывает, как люди проживают, или же большинство людей, как проживают свою жизнь. Только лишь побольше набрать, побольше увеличить, соревноваться друг с другом, кто больше, кто что там и так далее. И вот зачем этому мы должны завидовать, если даже Всевышний Аллах показывает нам то, что это все ничтожно. Придет время, и этого ничего не станет. И поэтому не нужно портить свою жизнь, завидуя тому явлению, которое движется и тянется уже с ранних времен этого мира. И поэтому именно зависть и несправедливость погубили Кабиля, и который решил убить своего родного брата Хабиля. Аллаху тагаля Майда сурасында Хабильнин сүзләрен дәвам итә. Хабиль әйтте: "Ла ин басатта илайя ядака литакътулани, ма ана бибасити ядака ядия илайка лиакътулак, инни ахафу Аллаха раббил аламин". Хам Хабиль әйтте ди: "Әгәр дә син мине үтерергә кул суссаң, мин сине үтерер өчен кул сузмаячакмын. Мин галәмнәрнең Раббысы Аллаһтан куркам", дип әйтә. Бу җәмәгать Аллаһы Тәгаләнең бу дөньяга биргән әмере,
Бізге тұрмышыбызда ниндегіне уақиғалар узмасын, ниндегіне заманалар жетмесін, кіші нашар деп сен нашар болма. Заманалар өзгерді, бүтінісі ұрлаша, бүтінісі үйірей, бүтінісі гулет ите деп, сен шул дәрежеге түшме. Шынки сен өзің үшін жауап берешексін. Хәр бір кіші ол өзі үшін жауап берешек. Хәм сен өзің де шул ғамәлләрің, қылған изгіліклерің, яки гүнахларың үшін Аллах қаршында жауап тұташақсын. Хәм шулай ок, мақтарым жамағат, Аллахы Тәғәлә бізге бу аятта икенче бір кисәт уясый. Әгәр дә нинди дә булса фетнә килеп чыкса, фетнә шаукымына ияреп, кешенең гомерен бетерергә, кешене үтерергә бер кашанда умтылма дип әйтәләр, дип әйтәләр. Ягъни поспешные решения сәбәпле кешене кан куйырга, нинди дә булса зарар итәргә бер кашанда алай кылма дип әйтә. Уйлап карагыз, Хабил, абыйсы әйтә, мин сине үтерәчәкмен дип әйтә. Хәм Хабил әйтә нәрсә ди? Мин ди кулымны сузмаячакмын дип әйтә. Мин Аллаһтан, галәмнәрнең Раббысы, Аллаһтан куркамын дип әйтә. Чөнки мөхтәрәм җәмәгать, кеше кайбер вакытта кызган рәвештә шундый авыр гамәлләр кыла ки, ул аның дөньясын да, ахиретен дә харап итәчәк. Шуннан соң дәвам итә: "Инни уриду ан табу би исми ва исмика фатакуна мин асхабин нар, залик ва залика джазау аз-залимин, фатауат лаху нафсуху катла ахихи факаталаху фасбаха мин аль-хасирин". Хәм Хабил абыйсын үгетләргә вәгазләргә тырыша, һәм нәрсә ди? Әгәр дә син, әгәр дә мине үтерсәң ди, минем гөнаһымны һәм үзеңнең гөнаһларыңны өстеңә куеп, Аллаһка кайтуыңны теләрмен дип әйтә. Һәм бу залимнәрнең язасы булачак ди. Ягъни Хабил әйтә, уйлап кара дип әйтә, тынычлан дип әйтә. Ашыкма ди. Чөнки әгәр дә бу үтерү гөнаһын эшләсәң, кыяматта дип әйтә, мин ди Аллаһка инде дәва белдерәчәкмен. Аллаһта кайтып, аның каршында икәү басып торып, исәп хисап тотуын теләячәкмен дип әйтә. Һәм залимнәр аларның язасы булачак дип әйтә Хабил. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ләкин аның нәфсесе, ягъни Кабилнең нәфсесе, Кабилне энесен үтерергә кушты. Һәм ул энесен үтерде һәм бәхетсезләр санынан булды" дип әйтә. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһы Тәгалә һәммә безне дә дөньяларны каралта торган көнчелектән, хөсетлектән безне сакласын. Аллаһ безгә биргән нигъмәтләрдән безгә канагат булырга насип итсен, мөхтәрәм җәмәгать. Ул нигъмәтләргә без һәммә бездә шөкер итсәк иде, һәм башка кешеләргә дә телебез белән яки кулыбыз белән зыян итүдән Аллаһ Раббым үзе сакласа иде. Һәм башкаларга да начар үрнәк булудан Аллаһ Раббыбыз һәммә безне дә сакласа иде. Амин. Акулу ма тасмаун ва астагфируллаха ли ва лакум ва лисаирил муслимина мин кулли дамб фастагфируху иннаху хувал гафурур рахим.